Илшат Аминовқа ғоят қатлаулы һәм жауаплы эш насип болды. Хәзерге қатлаулы заманнарда Татарстан яңа ғасыр шикелле зур телерадиокомпанияны җитәкләү, зур гыйлем, талант, түземлелек, кыюлык, уңганлык һәм бик олы җаваплылык таләп итә. Минемчә, Илшат үз вазифасын лаеклы башкара. Ихластан бирелеп, барлык көч чыгарып куя. Тырышып, рухланып эшли. Аның командасы да шундай. Безне һәр вакыт иҗади эшкә, мәдәнияткә, камиллеккә өндәп тора алар. Шуны әйтергә кирәк. ТНВ каналына бик үзенчәлекле һәм әһәмиятле бурыч йөкләнде. Ана телебезне, мәдәниятебезне, гореф-гадәтләребезне саклау һәм үстерү, татарларны бөтен дөнья буйлап берләштерү. Илшат Аминовның бу юнәлештә эзлекле һәм үтемле эш алып баруын күрәбез. Һәм алга таба да аңа зур өметләр баглыйбыз. Хөрмәтле Илшат Юнус улы, сезне бүгенге күркәм юбилейгыз белән ихлас күңелдән котлыйбыз. Күп еллар дәвамында милләтебезнең үз аңлатуга, рухи хазинәсен, мәдәни мирасын байытуга керткән олы хезмәтегез өчен сезгә бик зур рәхмәт. Сезгә нык сәламәтлек, иминлек, дәрт-дарман, баракатлы тормыш телим. Эшләрегез уң булсын.